Гадәттә нәшриятта яшүсмерләр өчен проза китаплары юк дигән тәнкыйть сүзләре белән еш очрашырга туры килә. Чынлап та без күбрәк кичкенә балалар өчен, мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен әкиятләр, шигырьләрне күбрәк чыгарабыз. Чынлап та проза китаплары бездә сирәгрәк. Менә бүген мин бик сөенеп тотып торам менә шу ике китапны. Аның берсе Рөстәм Галиуллинның «Биш икеле» дигән китабы, икенчесе Арина Бикмуллинаның «Йолдызлар шулай куша» дигән китабы. Моның икесендә дә хикәяләр, юмористик хикәяләр, мәктәп тормышыннан алынган. Рөстәмнең «Биш икеле» дигән китабында мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм кече яшьтәге мәктәп балалары тормышы да алынган булса, Арина Бикмуллинаның «Йолдызлар шулай куша» дигән китабы монсы инде чынлап яшүсмерләр тормышыннан алып язылган хикәяләр. Икесе дә бик кызык, рәхәтләнеп эченә кереп китеп укырга була. Буларда мәктәп тормышының уңай һәм тискәре яклары да, ниндирәк ситуацияларда ничек итеп чыгарга икәнен өйрәткән, шундай яшерелеп кенә бирелгән үгет-нәсихәт дип әйтик микән инде аны, шундай әйберләр дә бар. Икесе дә бик җиңел укыла, бик рәхәт укыла. Буларны алып укыган кешеләр үкенмәс дип уйлыйм. Рөстәм Галиуллинның китабын рәссам Илдар Нәфиев бизәде. Илдар Нәфиев ул безнең Чаян журналында эшләгән кеше, карикатура стилендә иҗат итә бит инде ул күренеп тә тора. Йолдызлар шулай кушаны рәссам Рөстәм Хәбибуллин ясады.